Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Яңгыр аркасында 48-дә 11 йортында яшәүчеләрнең кайберләренә фатирларында төзекләндерү үткәрергә туры киләчәк. Идарә итүче оешма моңа ничек карый, Гүзәл Шихапова ачыклады. 5 бала тәрбияләүче гаилә бөтен Россия бәйгесенә әзерләнә. Тәрбиягә бала алган шәһәрдәшләр республик буенча гран-при яулады. Пушкин персонажлары социаль шелтәрдәге стикерларда, ә бөек шагыйрьнең әсәрләрен шәһәрдәшләр яттан сөйли. Рус теле көнен ничек билгелиләр? Һава торышы күп кенә хезмәтләрнең эшенә үзгәрешләр кертте. Әле һаман да кайбер культураларны чәчеп өлгерә алмыйлар. Яңгыр аркасында төзелеш объектларын куллануга тапшыру вакыты кичектерелә. Төбәләрне ябучылар да эшсез торырга мәҗбүр. Социаль шелтәрләрдә фатирларны су баса дигән язмалар барлыкка килә башлады. 48-дә 11 йортында яшәүчеләр белән Гүзәл Шихапова очрашты. Ризвановлар фатирында ел сайын төзекләндерү ясыйлар. Әлеге күгәрек кичәгенә барлыкка килгән. Дивардагы обойлар да кабарып чыккан. Барысы да йортның тышкы ягындагы панель расшуфлар аркасында, ди хуҗабикә. Пока бер ничек тә көрәшмибез. Менә стеналарга плесень чыга. И яңгырлардан соң стеналар бугорок чыкты. И Үйәмне дә боза, бөтен өйне дә боза. Һәр ел сайын без аны ремонтлаштырабыз, безгә бер нәрсә дә булышмый. Идарә итүче оешмада моның сәбәбен белү өчен һәм төзәтү өчен тикшерү уздырырга кирәк дип белдерделәр. 48-дә 11 йортындагы 3 фатир хуҗасы шулай эшләгәндә. Берсендә белгечләр шофларны 15 сентябрьгә кадәр ямарга сүз биргән. Калган икесенә идарә итүче оешма хезмәткәрләре бүген генә бара әле. Все это будем сами делать, но это будет за текущий ремонт, за средства текущего ремонта. Это не капитальный ремонт. А капитальный ремонт фасада этого дома региональной программы запланирован на 2027 год, на 2027 год. Поэтому, значит, до 2027 года ждать, естественно, никто не будет. Все вот эти неисправные межпанельные швы у нас в плане. Вообще на этот год в плане у нас 700 метров погонных в этом доме. Әлеге 48-дә 11 йортында түбә ябалар, электр һәм җылылык шелтәрләрен төзекләндерәләр, бойлерлар да куелачак, тиздән җылылык трубаларын алмаштырып бетерәләр. Да, как бы они от конденсата немного ржавеют от конденсата, частично приходят в негодность. Гарантийный срок 5 лет службы. Меняем, потому что закончился срок эксплуатации. Йортны капиталь төзекләндерүгә 20 миллион сумнан артык акча бүленгән. Һава торышының көйсезлеге аркасында объектны куллануга соңрак тапшырырга мөмкиннәр. Яңгырлар аркасында түбә ябучылар эшли алмый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Үзегезнең бер чыган сорауларга җавап ала алмыйсыз икән, безнең иҗат төркеме ярдәмгә әзер. Хәбәрчеләребез теләсә нинди сорауга тәҗрибәле белгечтән киңәш, аңлатма ала. Торак, коммуналь, медицина, белем бирү, ял итү, төзекләндерү һәм башка өлкәләргә кагылган сорауларыгыз булса, 51 31 31 телефоны аша мөрәҗәгать итегез. Кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Журналистлар шатлыклы вакыйгаларны да тыңларга, алар турында шәһәрдәшләргә сөйләргә әзер. 15 июньдә Владимир Путин белән турыдан-туры элемтә оештырылачак, сорауларны инде бүген үк бирергә мөмкин. Телефон аша шалтыратулар бушлай кабул ителә. Президентка мөрәҗәгатьләрне текст белән генә түгел, ВКонтакте һәм Одноклассники социаль шелтәрләре аша видеоязма формасында да җиткерергә мөмкин. Владимир Путин халык сорауларына көндезге сагат 12-дә җавап бирә башлый. Гадәттә әлеге чара 3-4 сәгатькә кадәр сузыла. Президент белән элемтә Первый, Россия 1, Россия 24 каналларында турыдан-туры трансляция әйләнәчәк. Чаллыда яшәүче Кукловлар тәрбиягә бала алган гаиләләр арасындагы бәйгедә җиңү яулады. 4нче тапкыр үткәрелүе Бөтен Россия конкурсының максаты җәмгыятьтә гаиләнең абруен күтәрү. Хәзерге вакытта Татарстанда 12 меңгә якын ятим бала бар һәм аларның күпчелеген гаиләгә тәрбиягә алганнар. Бәйгенең республика этабында 5 гаилә иҗат осталыгында көч сынашты. Үзләренең 3 баласы өстенә 2 ятим малайны тәрбия кылучы Чаллы гаиләсе гран-прига лаек булды. Җиңүчеләр белән без дә танышып кайттык. Здрасте. Здрасте. Кукловлар безнең үзләренең капка төбендә каршы алдылар. Үй каршында ук уен мәйданчыгы ясаганнар. Балалар өчен уңайлы һәм куркынычсыз. Без бар нәрсәне бергә һәм үзебезнең көч белән эшлибез, ди әти кеше горурланып.
Гаиләдә 5 бала, икесе тәрбиягә алынган ятим сабый. Барысы да бийләр. Бәйгедә ясаган чыгышларын да бергә-бергә әзерләгәннәр. Мы представляли мастер-класс. Без мастер-класс күрсәттек, визитка ясадык һәм иҗади номерлар әзерләдек, хөкемдарлар шаккатты. Хәзер күклуфлар бөтен Россия бәйгесенең финалына әзерләнәләр. Очень надеемся, что и там мы уже достойно представим Татарстан. Без Шалыны республикага күрсәттек, Мәскәүдә дә уңышлы чыгыш ясарга өметләнәбез. Битараф түгел кешеләр барысы да безгә ярдәм итә. Быел күклуфларның 3 уллары да 1нче сыйныфка бара. Әти-әниләре аларның элеватор тавы башлангыч мәктәбендә укуларын тели. Гаилә хәтта ремонт ясарга да булышырга әзер. Ә зуррак кызларын күклуфлар өйдә укыталар. Есть определенная категория детей, для которой, Кайбер балаларга гаилә шартларында уку кулайрак, зур булмаган мәктәптә. Шуңа күрә без үзебезнең малайларны башлангыч сыйныфларда элеватор мәктәбендә укытырга телибез. Ольга Николаевна 5 баласын тәрбияләү өстенә җәмәгать эшләре белән дә мәшгуль. Ул ятим бала тәрбияләүче ата-аналар клубын җитәкли. Хәзер Чаллыда андый гаиләләр 96 һәм алар алган 116 бала ата-ана тәрбиясендә үсә. Бу бик табигый һәм үтә дә мөһим әйбер. Күклуфлар гаиләсе күпләргә үрнәк булып тора. Bu гаиләне без күптән беләбез инде. Алар укытучылар икесе дә, Андрей белән Ольга. Иҗади семья гаилә, активный, позитив дип әйтелә инде. Җыр балалары җырлыйлар, бийләр, шигырьләр сөйлиләр. Тәрбиягә бала алган гаиләләр бөтен Россия бәйгесенең финалы көз көне Мәскәүдә узачак. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллының 10-дән артык идарә итүче оешмасы һәм Чаллы лифт җаваплылыгы шикле җәмгыяте көндәшлек турындагы законны бузуда гаепләнә. Республиканың монополиягә каршы идарә комиссиясе шундый нәтиҗә чыгарган. Идарә итүче оешмалар һәм Чаллы лифт оешмасы лифт системаларына хезмәт күрсәтүче башка предприятиеләргә каршы килешүдә шикләнә. Челный строй, ремонт, энтузиаст, мәхәллә, паритет, бумажник һәм башка идарәчеләр күп фатирлы йортлардагы лифтларга хезмәт күрсәтүче буларак башка оешмаларны карамаганнар. КАМАЗ заводыннан запас частьләр урлап гараж 2000 базарында сатканнар. КАМАЗ һәм федераль куркынычсызлык хезмәтләре берлектә җинаятьчеләрнең эзенә төшкән. Алар йөк машиналары өчен кирәкле детальләрне урлаганнар. 17 майда КАМАЗның куркынычсызлык хезмәте территориядан әлеге детальләрне алып чыгарга теләгән йөк машинасын туктата. Хәзер тикшерү бара, аннан соң материаллар судка тапшырылачак. Бүген рус әдәбиятының кояшы Александр Сергеевич Пушкинның туган көне. Бөек шагыйрьнең әсәрләре дөнья халыкларының 200-дән артык теленә тәрҗемә ителгән. Татар халкына Пушкин 20-нче гасыр башында мәгълүм була башлый. Аны беренчеләрдән булып Габдулла Тукай, Дәрдмәнд, Өметбаев һәм башкалар тәрҗемә итә. Төп халык массасына Пушкин Тукай аша килгән дигән фикер яши. Безнең шәһәрдәшләр Пушкинны нигездә рус телендә укыйлар, әмма татарчага тәрҗемәсен белүчеләр дә аз түгел. Бурю мглою небо кроет, вихри снежные крутя. Каплы күкне җилдә давыл, кар бурап уйнап йөри. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Я буры кебек улы юл, я бала кебек елый. То по кровле обветшалой вдруг соломкой зашумит. Я кинят кыштырды копшап, йорт саламын туздыра. То как спутник запоздалый к нам в окошко постучит. Я шакый тәрәзне, ошап, соңга калган юлчыга. Пушкин иҗатын стикерлар ошады өйрәнеп булачак. Поэтның туган көне уңаеннан Россиянең мәдәният министрлыгы һәм ВКонтакте социаль шелтәре махсус стикерлар сериясын уйлап тапкан. Персонажлар әкият һәм поэмалар Евгений Онегин романы, Дубровский повесте геройлары. Әгәр курсорны рәсемгә якынайтсаң, персонаж хакында мәгълүмат һәм әсәрдән өзек чыга. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә 7 июньдә Рамазан аеның 12-нче көне. Чаллыда сәхәр вакыты 0 сәгать 49 минутта төгәлләнә. Авыз ачу 20 сәгать 9 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.